طيب 572 hadis عن جابر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم Jabir radıyallahu anh haber etti. Min diye Allah'ın elçisinin sallallahu aleyhi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ilken işittim. Yakul inne şeytana ize semi'an nida bis salah zahaba hatta yakunu makana ravha. Eğer şeytan namazga şakırını işteyken yani azan etkenini işteyken ул қаша йөгерә Рауха дигән җиргә килеп җиткәнчегә кадәр йөгерә. Рауха җире ул Мәдинәдән булган, Мәдинә шәһәреннән ерак икенче бер шәһәр. Хәтта шул җирлеккә җиткәнче шабады. Шуңа күрә шайтан азанны түзә алмый. Ягъни азан ишетүне ул түзә алмый. Хәтта икенче без хәдисләрдә әйттек, хәтта ул һава чыгара, азан ишкәч һава чыгара шаба башлый. Шуңа күрә бүген гаҗәпләнәсең, кайбер кешеләрнең намазны, азанны күрә алмауларына. Азанны ишетә алмыйлар. Ни өчен бүген безнең кайбер җирлекләрдә, хәтта без яшәгән республикаларда азанны иртә белән әйтергә ярамый микрофоннан. Хәтта кайбер җирләрдә иртә белән түгел, хәтта көндез дә намазны кычкырып әйтергә ярамый. Чөнки кайбер кешеләр азанны әйтергә ярамый. Чөнки кайбер кешеләр азанга чыдый алмыйлар. Шайтан сыман. Менә шайтан ничек йөгерә азанны ишеткәч, шулай бүгенге көндә кайбер кешеләр азанга чыдый алмыйлар. Һәм субханаллах, ни өчен бу азаннарны әйтергә тыялар? Чөнки шушы кешеләр жалоба ясыйлар. Жалоба ясыйлар. Һәм шушы кызганычка каршы, бик кызганычка каршы бүгенге көндә хәтта без Россия җирендә турып, бүгенге көндә жалоба ясаучы кешеләр ул да булса урыслар да түгел, христианнар да кемнәр? Татарлар. Татарлар, күбесе татарлар, һәм алар да шушы шайтан шикелле азанга чыдый алмыйлар. Азанга чыдый алмыйлар, азан аларның йөрәкләренә ярамый. Аллаһу алам, дәвам итәбез.